Салют, дуслар! 2025 елның 1 айы артта калды. Без бүген сезнең белән бергәләп эстрада вәкилләренең узган айда чыгарган иҗат җимешләрен барлап алырбыз. Без әлеге җырларга бәя бирмибез. Аларны төрле баскычларга урнаштырмыйбыз. Бары тик узган айда чыккан композицияләрне барлыйбыз. Киттек! Күркәм гаилә дуэты Алмаз һәм Зөлфира Мирзаяновлар әллә ничек уза гомерләр. Tanığı tabalmışa, әллә ничек уза гомерләр. Татар кызларын үзенә гашыйк итеп өлгергән Альберт Валиуллин. Сагынасыңмы? Сагынмыйча тормыйм бер минут. Ризат һәм Зинира Рамазановлар сөюдән дә тулы хисләрем. Түгелдер бу сөюгәндә түгел, сөюдән дә Аллах хисләрем. Күпчелек тыңлаучыларыбызның яраткан җырчысы Вадим Захаров. Шаба шаба шанаттау битеннән шилләр бүрегемне шыра. Автор башкаручы Фирүзә Бул янымда. Бары син дип яна йөрәк, аңа тик син кирәк. Сөю җилләре җанымда, бары тик бул янымда. Гыйнвар аенда дөнья күргән яңа эстрада җырлары белән таныштык. Күңелегезгә хуш килгәнен комментариядә бәяли аласыз.